Ғабдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында легендар җырчыбыз Илһам Шакиров исемендәге республика премиясын тапшыру тантанасы узды. Быел премиягә 4 кеше лайык дип табылды. Тулырак алдагы язмада. Илһам Шакиров исемендәге премия җыр башкаручыларга милли җыр сәнгате өлкәсендә югары иҗтимагый танылу алган иң күренекле казанышлары, башкару усталыгы һәм татар мәдәниятының халыкчан традицияларын саклап калу өчен бирелә. Премия Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары белән 2021 елның 15 февраленнән башлап 2 елга бер мәртәбә тапшырыла. Быел премияга 4 кеше лайык булды. Флора Сулейманова, Фердинанд Саляхов, Фәүдәт Гыйләшев һәм Әсхат Хисмәтов. Мен махсус музыкаль белем юк. Мен негене тыңлап җырлыйм да, отып калам менә шуннан. Китмә дигән җыры Илһам абыйның менә шуларны бөтенесе. Сандугач. Мәркәзебез Казанда, аның исемендәге урамда булды. Казан Экспода аның исемендә булган зур концертлар салады әйләнде. Әлеге премия күп үзенчәлекләргә ия. Мәсәлән, жюри әгъзалары исемлеге беркемгә дә мәгълүм түгел. Бары тик ничә кеше булуы, нинди өлкәдә эшләүләре генә билгеле. Жюридә 15-16 кеше. Исемнәре аларның әйтелмәячәк. Менә җиңүчеләрнең исемнәрен сез инде бүген беләсез. Алар күпләр арасыннан берләр генә. Әлеге кичәнең режиссеры Илдар Хәйруллин, сценаристы Илсияр Ихсанова. Шагыйрә Илһам ага Шакиров иҗатының һәрбер нечкәлеген белгән шәхес. Быелгы сценарийда минемчә мин күбрәк анда шигырьләр белән урып барырга тырыштым. Аннан соң җырлар турындагы тарихларны кертәсем килде. Шунысы да куандырам, Илһам ага Шакировның иҗатын ылы буын белән бер рәттән яшь буында хөрмәт итә, ярата. Яшь баянчы Камил Бах шундыйларның берсе. Кеше китә, җыры кала диләр. Чыннан да легендар татар җырчысы Илһам Шакиров татар дөньясында зур эз калдырган биек шәхес. Динә Нәҗметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.